الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدرلي тамашачылар. Эфирда Әлифба Qur'an уку сабаклары тапшыруы. Без гарәп графикасы белән танышуыбызны һәм бөек Qur'ани Кәрим язылган телдә укырга өйрәнүебезне дәвам итәбез. Безнең тапшыруыбыз чыгарылышлары сезгә Qur'an китабын укый башларга һәм Qur'анның санап бетергесез бәрәкәтенә ирешергә ярдәм итәр дип өметләнәбез. Аллаһ Тәгаләнең илчесе Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйткән: Кешеләр Аллаһ Тәгаләнең китабын укырга һәм өйрәнергә дип Аллаһ йортында җәмәгать булып җыелганда һич шиксез аларга сәкинә, ягъни тынычлык иңә һәм аларны рәхмәт били. Фәрештәләр әйләндереп ала һәм Аллаһ Тәгалә аларны үзенең каршында булучылар арасында искә ала. Бүген без гарәп телендәге озын сузык авазлар белән танышырбыз. Ә, и, у озын сузык авазларын белдерү өчен әлиф, я һәм вау хәрефләре кулланыла. Әлиф хәрәкәләрсез килсә һәм аңа кадәр фәтхәле хәреф торса, ул озын сузык авазга әверелә. Бу очракта иҗек сузып әйтеләчәк. Әйдәгез тактадагы мисалларга күз салыйк. Монда әлиф бернинди хәрәкәсез килгән. Аңа кадәрге хәрефнең өстендә фәтхә тора. Димәк, иҗек бә дип кенә түгел, бә дип сузып укыла. Я хәрефе хәрәкәләрсез килсә һәм аңа кадәр кәсрәле хәреф торса, ул озын сузык авазга әверелә. Мисалда күргәнегезчә, янең хәрәкәсе юк, аңа кадәр килгән хәреф астында кәсрә бар. Димәк, иҗек би дип түгел, би дип сузып укыла. Вау хәрефе хәрәкәләрсез килсә һәм аңа кадәр даммалы хәреф торса, ул озын сузык авазга әверелә. Тактадагы мисалда әлеге шартлар үтәлгән. Вауның хәрәкәсе юк, аңа кадәр килгән хәрефнең даммасы бар. Димәк, иҗек бу дип кенә түгел, бу дип сузып әйтелә. Әйдәгез озын сузыкларны сүзләр эчендә карап үтик. Беренче хәреф фәтхәле айн. Аннан соң хәрәкәсез әлиф килә. Димәк, иҗек сузып дип укыла. Киләсе хәреф кәсрәле ләм. Әлиф үзеннән соң килгән хәрефләр белән тоташмаганга күрә, ләм монда сүз башындагыча язылган. Һәм соңгы хәреф мим. Өстендә сәкене бар. Димәк, иҗек кистереп ләм дип укыла. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Алим, алим. Алга таба барабыз. Яңа сүз. Беренче хәреф каты та. Ул фәтхә белән килгән, аннан соңгы әлиф хәрәкәсез. Димәк, иҗек сузып та дип укыла. Әлифтән соң нәкъ алдагы мисалдагы сыман
кәсрәле ләмне күрәбез. Аннан соң сәкенле бә килгән. Шулай итеп, ижек либ дип укыла. Сүзне тулайым укыйк. Талиб, талиб. Алга таба барабыз. Беренче хәрефебез фәтха белән килгән я. Икенчесе каф. Аның өстендә дамма. Аннан соң игътибар итегез, вау хәрефе килгән. Димәк, вау монда озын сузык авазга әверелә һәм ижек ку дип укыла. Соңгы хәреф ләм. Аның өстендә дә дамма. Сүзне тулысынча укыйбыз. Я кулу, я кулу. Киләсе сүзгә күчик. Беренче хәреф ха. Өстендә фәтха. Икенче хәреф каф. Аның астында кәсрә тора. Аннан соң хәрәкәсез я хәрефен күрәбез. Димәк, монда и озын сузык авазы булачак. Дүртенче хәреф дамма белән килгән мим. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Хакиму, хакиму. Озынрак сүзләрне алыйк. Мисал өчен 6 хәрефтән торган сүз. Беренче ижек та дип укыла. Икенчесе фәтхәле вау. Һәм хәрәкәсез алиф булу сәбәпле озын итеп ва дип сузыла. Өченче ижектә дә сузу бар. Игътибар итегез. Ра хәрефе кәсрә белән килгән. Я хәрәкәсез. Димәк, бу ижек сузып ри дип укыла. Һәм соңгы ижек ху. Хәзер бөтен ижекләрне бергә җыеп укыйбыз. Та, ва, ри, ху. Тавариху. Аңлавыгызча, бер сүздә берничә озын сузык аваз килергә мөмкин. Тагын бер сүзне карыйк. Беренче ижек озын итеп му дип укылачак. Чөнки мим хәрефе өстендә дамма бар, вау монда хәрәкәсез. Икенче ижек кыска кый дип укыла. Менә өченче ижек яна озын, чөнки анда кәсрәле нуннан соң хәрәкәсез я хәрефе килгән. Ни. Соңгы ижек гади нә дип яңгырый. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Му қи ни нә, му қи ни нә. Һәм буңга тагын бер сүзне алабыз да, шуның белән дәресебезне тәмамлыйбыз. Беренче ижек сә. Икенче ижекне сузып мә дип укыйбыз, чөнки мим өстендә фәтха килә, аннан соңгы алифның хәрәкәсе юк. Өченче ижектә сузып укылачак. Ва нигә икәнен беләсез? Вау хәрефе фәтха белән килгән, аннан соңгы алиф хәрәкәсез. Соңгы ижегебез кыска ту. Хәзер сүзне җыеп укыйбыз. Сә, мә, ва, ту. Сәмәвәту. Хөрмәтле укучылар, шуны искәртеп үтәргә кирәк.
Гарәп телендә сүзне тиешле урында сузу, тиешле урында сузмыйча уку бик мөһим. Чөнки алай итмәгән очракта сүзнең хәтта тулы җөмләләрнең дә мәгънәсе үзгәрергә мөмкин. Коръәнне укыганда аятлар мәгънәсенә зыян китермәс өчен игътибарлырак булсак иде. Ләкин мин барыбер хаталы укыйм дип тә Коръәнне укудан баш тартырга ярамый. Чөнки Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә килә, Коръәнне төртелә авырлык белән укучыларга икеләтә әҗр савап булыр иншааллаһ. Белеп һәм белми кылган хаталарыбызны Аллаһ Тәгалә үзе кичерсен. Саф ниятебез һәм тырышлыкларыбыз өчен әҗр савапларын арттырып бирсен. Амин. Киләсе очрашуларга кадәр ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.